Өмет бар, Баймак каласынын инвалидтар уюшмасы үчүн физкультура спорт комплекси ачылды. Бұл клуб Россия президенти гранты аксагына ыйгазандырылды һәм урундагылардын өткүсү, багымчылардын жардамы менен иштенди. Толураак биздин килеһе язмала. Баймактың инвалидтар оешмаһы 23 ел эшләү дәүрендә үз сафында 500 кешене берләштерә. Физик мөмкинлекләре сикләнһә, әүдем тормыш позицияһы биләгән айруса спорт, туризм өлкәһендә 7 каданыштары булган оешма. Ошыга тиклемдә җәмгыять агзалары төрле конкурсларда актив катнашып килде. Бына 2 ел рәттән улар төрле кимәлдәге гранттарга дәгъва итте. Уның бере инвалид балалар өчен, икенчесе илдә граждандар җәмгыятен үстерүгә юнәлтелгән Россия президенты гранты. Бұл аксаларды улар клубты яһазландыру һәм инвалидтарды эшкә урынлаштыру өчен тотынды. Гранттар отты безнең җәмгыять. Былтыр грантты без балалар багышлахак, дефектолог менә насар һөйләшкән балалар менән эшләне. Быел 19 елда миллион грант тоттык, президент гранты һәм ошо булган аксага без спорт клубы асырга булдык. Зона ярыштарында, республика ярыштарында катнашып йөренеп, мәсәлән, менә авыр атлетика буенча ел һайын Мәләүездә ярыш була, шул Стәрлетамакта өстәл теннисы буенча ярыштар була, республика тур слеты була, инвалидтар өчен. Без Аллага шөкер бер елда ла калдырмай үз көчләребезне табып, спонсорлар табып катнашырга тырышабыз. Чөнки ул ярыштар ел һайын республиканың төрле җирләрендә була. Шуга безнең менә каданыштар бар. Бұл клуб элекке нәшрият бинаһында урын алды. Ошыга тиклем буш торган майдандар ниһаять кәрәкле эш өчен файдалану. Прежде всего для меня очень важно, что вот этот клуб для общества инвалидов здесь открылся, и вот в этом большом зале, где когда-то находилась типография, теперь будут поправлять свое здоровье, проводить свой досуг. Люди, которым действительно нужна помощь нашего общества. Клуб мөмкинлекләре сикләнгән кешеләргә ярдәмгә килү менән бер рәттән 6 кешегә эш урыннары булдырасак. Күп функциялы тренажерларда шөгыльләнү өчен махсус инструктор билдәләнгән, ә еңел өстәл уеннары һәр кем өчен тәгаен. Уңайлы мөхит тудырылган. Шулай ук оешма кешеләре урындагы эшкуарларның, депутаттарның ярдәмендә тоеп яшәй. Ошо клубта асканда бик күп кешеләр өстәмә матди ярдәм күрсәтә. Шул оешманың җитәкчесе бүгенге көндә мәрхүм Александра Ивановна Ламзина исеменнән башланган эшләр бүгенге көндә аткарылып чыкты һәм дә шундай клубтың асылы бүген безне бик тә шатландыра. Есть место, где мы можем собираться, общаться, где мы будем все свои задуманные планы, мечты осуществлять. Все мероприятия будут проходить в основном у нас теперь здесь. Спасибо большое всем, кто нам помог. Дәүләт ниһаять ошондай категория кешеләренә лә 100 менән борылды. Спорт клубының эше әле бетмәгән. Бында башкараһы бурыстар бик күп. Ләкин бәләкәй генә бүләкте зур итеп кабул итәргә, тормышта зарланып түгел, һәр аткан таңга куанып яшәргә өйрәнгән җәмгыять кешеләре өчен был да зур шатлык. Гөлнур Ишбулатова, Хайдар Көмешбаев, Яңалыктар хезмәте.